Олимпийский! Филармония, Уникс. Ток сугабыз инде без сиңа хәзер бүген. Мы с тобой сработаем. Бу ни бу? Бу ни бу? Сау бул, Азат. Иҗат чишмәң саекмасын. Ура! Ток сукмый. Суга. Шалтыратма, башка шалтыратма. Барыгызга да сәлам, бу шалтыратма тапшыру, аның алып баручысы мин Лилия Кадырова һәм инде бүгенге безнең кунагыбыз ул Рафис Калимуллин. Олимпийский! Филармония, Уникс. Ничек хәлләр, Рафис? Аллага шөкер. Син бүген кая килгәнеңне белеп килдеңме, или җүри генә килдеңме? Вообще белмәдем кая килгәнне. Ток сугабыз инде без сиңа хәзер бүген. Миндә бар биш сорау. Ул биш сорауга синең дусларың җавап бирергә тиеш. Үзебез сайлыйбыз Яхшы. синең телефоныңнан. Дөрес җавап бирмиләр икән, э, сиңа ток суга инде. Бер тапкыр шалтыратасың, бер минут вакытың бар сорауны аңлатырга. Бу син. Ә, бу мин? Ну, мин алтын сәгать кимим бит. Ну, костюм минеке. Зато костюм синеке, әйе. Борын, Белмим, бу кош. борын минеке түгел. Клюв. Юк, импозантный кош сиңа ошаган. Син Ага. импозантный артист ич инде безнең. Уф. Уф. Яратам инде ир-атларга комплиментлар әйтергә. Миңа әйтмәсәләр дә. Яратам кабул итәргә. Мы с тобой сработаемся. Димәк, башлыйбыз һәм инде безнең беренче соравыбыз. Киттек. Казанның 0 километры кайсы урамда урнашкан? Баумана. Шалтыратыйк. Әле берәрсенә әйдә. Шалтыратырга. Әйе. Телефоны бирим. Ие. Хәзер без Рафисның телефонында нинди кешеләр бар икәнен беләбез. 0 километр. Шамил абый беләме моны? Юк. Ярар. Кемнең белгәнен беләсеңме? Вообще белмим. Кем белгән? Айдар Тимербаев бар менә. Айдар Тимербаев. Ул белмидер, ул монда яшәми. Айрат полиция. Айрат полиция. Залесный. Мен кем икәнен белмим. Ә, Залесный. Залесный, ага. Юк, белмим. Так, киттек алга таба. Айфара. Айфара юк. Юк, гомумән юкмы? Или белми. Юк, кайсы икәнен белмим. Алсу Исән Тимер. Алсу Исән Тимер. Средний сантиметр Димитровград. Так, мин кем икәнен белмим. Исән, Хәтерләмим. Исән. А, Алсу Фазлыева менә бар. Алсу Фазлыева. Бу шалтыратабыз. Юк, Алсу белә микән? Әгәр ул дөрес җавап бирмәсә, Ток миңа салабыз. анда Азат Фазлыев булырга тиеш. Шалтыратыйк әйдә Фазлыевка. Ан... Ярар, әйтмим. Шалтыратабызмы Азат Фазлыевка? Әйдә. Әйдә, үзе монда килеп җитә алмый, телефоннан булса да тотыйк әле без моны. Казанның 0 километры ничә кайсы урамда Так. урнашкан? Менә беренче сорау укырга. Ага. Громкийдамы? Да. Ага, телефон якынрак китерсәң микрофонга. Әйе, бер. Якынрак китерсәң. Нигә микрофонга инде? Микрофонга. Алло. Азат, сәлам, брат. Сәлам. Сәлам, шалтыратма тапшыруында, тапшыруда утырабыз, прямой эфирдан сиңа шалтыратабыз. Рафис бу Калимуллин. Минем яңа номерын танымыйсыңдыр син. Бар, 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 брат, әйе. А, все, аңлашылды. Короче, сорауга тиз генә җавап бирәсеңме? 5 секунд. Тотсам ялда. Мөһим түгел. Казанның 0 километры кайсы урамда? Ничәнче? Казанның 0 километры кайсы урамда? Сау бул, Азат. Ток? Яра, 10 секунд, 10 секунд. Тагын бер тапкыр сорау Давай. куйсаң, җавап бирә һәм скидываю. Миңа кажется, ул Юрий ыргыткан. Юрий ыргыткан. Ие. Ул беләдер әле бит. Белә, ие, ток суксын әле дигәндер. Алмый. Алмый. Азат! Ярай, тагын бер кешегә шалтыратабыз. Черт с ним. Булды бу. Азат, Рәхмәт. Удалить номерын. Безгә Номерны андый дуслар, удалить? андый дуслар кирәк түгел. все. Алло, брат. Азат, э, Аллага шөкер трубканы алдың. Казанның 0 километры кайсы урамда? Вот килде бу. Белмим, прикинь. Рәхмәт сиңа, миңа ток сугалар хәзер. Ярар, миңа сукмыйлар. Сау бул, без бүтән дуслар түгел, номерны удалять итәм. Давай. Пока. Ә, Казанның 0 километры Бауман урам, урамында урнашкан. Дөрес әйттең син үзең. Ләкин синең җавабың бит безгә кирәк түгел, безгә Азатның җавабы кирәк. Шуңа күрә ток. Мин гомумән уйлап... Пастеннәре карагыз Рафисның басты. Җыннарым басты керә. Җын гына баскач әйбәт инде ул, Рафис, әйдә. сорау. Ик, бездә икенче сорау һәм без дәвам итәбез алга таба. Син шул хәтле матур сөйлисең инде менә, даже я хотел это. Татарча да сөйли беләсең, но эшегезнең рәте юк. Бу сүзләрнең авторы кем? Рустам Нургалиевич? Кемгә шалтыратып сорыйбыз моны? Так, әйдә шалтыратабыз. Әйт исемнәрен. Зуфар Альбинки. Так, нет, ул точно белми. Әлфия ТНВ. Әлфия ТНВ. Юк, кайсы Әлфия икән белмим мин. Борис. Борис юк. Кем ул Борис? Борис. Белмим, Борис. Бүләк Бәйрамовна. Бүләк Бәйрамовна, ул минем 2002 елдагы укытучы техникумдагы, белмидер ул. Бәлеш бар, бәлеш. Бәлеш юк. Уразовна ул? Юк, бәлеш ул гаишник. Аның погонялысы бәлеш? Бәлеш, әйе. Юк, аның әтисеннән килгән кушамат. Бу видеоны аңа җибәрсең, Алим. Ә, Анаргамы? Юк, инспектор түгел инде ул, нидә? РГУ ничек була? Ярар, аңладык, сүзләрең бар Мөһим икән. түгел. Мгм. Сүзләр бар. Так, Шалтыратыгыз. видеооператор Саба на клип Сабалар точно белә инде. Видеооператор Саба кем икән? На үзен? клип дигәнсең әнә. Ой, белә ул. Беләме? Шалтыратабыз. Исеме кем? Белмим. Яхшы. Видеооператор Бер минут. Саба кайсы? На, на клип дигән. Подсказка биргән ярамый. Мгм. Ну, шуның күк сөяш күрсәтсәң була. Алло. Алло, кемгә шалтыраттым әле мин? Бу Рафис Калимуллин. Рафаэль, Рафаэль видеограф. Ә, Рафаэль, сәлам. Рафис бу Калимуллин. Ә, ер, Рафаэль, сәлам, сәлам. Ничек хәлләрең? Ярый, бер көн. Әйбәт, мин программада идем, шалтыратма дигән программада прямой эфирда утырабыз. Короче, синең номерын сайладык, шалтыратып бер сорау бирәм, дөрес җавап бирмәсәң, миңа ток суга. Килештек? Хорошо. Давай. Сорау бирәм. Менә бу сүзләрнең авторы кирәк. Кем ул? Син син шул хәтле матур сөйлисең инде менә. Даже я хотел это. Татарча да сөйли беләсең. Ну, эшегездә рәт юк. Кем ул? Бәдретдинова. Сау бул. Моны бит бөтенесе белә. Ә, искә төште, Миннехановны. Әйе. Аллаһка шөкер. Рәхмәт, брат, рәхмәт, Рафаэль, яме. Давай, сенсор. Уф, нинди Бадретдинова. Бадретдинова. Дөрес җавап! Мине ханым әйткән бу сүзләрне. Һәм без Рафиска ток сукмыйбыз, кызганычка каршы. Өченче сорауда ток сугарбыз дип өметләнәбез. Ә киләсе сорауның иганәчесе Китап радиосы. Китап радиосы һәрбер өйгә таныш көйләр, җырлар һәм моңнар. Китап радиосы Казанда ничәнче ешлыкта сөйли? Китап радиосы каядыр 91-дә 5-тән алып 100-дә 1-дә 5 FM арасында 93-94 ешлыгы тирәсе. Ярар, кемгә шалтыратабыз? Кем Китап радиосын тыңлый? Булды бу, бу сорау идеме әллә? Ага. Әйе, Китап радиосы нинди ешлыкта сөйли? Так. Вьетнамский свитера. Фу, вообще үзбәк. Вьетнамский свитера. Юк. Вьетнамские булса да хотя Юк, бы. инде ул кеше татарда түгел, урыста түгел. Яра, Галя бухгалтер. Юк. Ул чуваш. Гөлсирин Абдуллина. Җырчылар белергә тиеш инде так-то, но. Гөлсирин Абдуллина. Әйдә Айвазга шалтыратабыз. Айваз юк турында. Юк. Ай, Садыров юк, Айваз дип эзләп карыйм әле. Юк. Яра Гөлсирингә шалтыратабыз. Белә микән соң ул? Белмидер инде ул. Миңа калса белми. Белми дә? Гөлсириннән дә яхшырак белүче юктыр инде анда ул. Дамир, Дамир Газовик. Юк. Ул авылда яши. Киттек дальше. Дальше барабыз әйдә. Так. Монда синең гел бөтенесе теге э, заказларың буенча башка районнардан килгән кешеләр. Монда теге Ульяндыр, Шөптер, әнә. Зөлфия апа Казан Ульян массаж. 1 2 3 4 5 сүздән тора. Массаж? Массаж. Юк. Зөлфира Шайдуллина. Зөлфирә Шайдуллина. Юк, ул гастроль кешесе ул вообще. Зөлфирә Алмаз. Мирзаянов. Алмаз безнең китап радиосында шигырьләр укый. Китап радиосында. Әйе. Зөлфирә Шайдуллинага шалтыратыйк әле. Әйдә. Пожалуйста. Өченче сорау. Өченче сорау. Бу өченче сорау. Авылда инде моның телефон. Киттек. Әйдә алга таба. Дәвам итәбез. Тагын кем булырга мөмкин? Изат, парикмахер. Үзбәк ул. Үзбәк Изат. ул. Нинди матур исем? Изат. Үзе дә матур. Ну, үзбәк. Син кара монда ментлар монда вообще. Илнат Фархуллин. Илнат Фархуллин. Ул татар радиосыннан башка башка радиодан беләм икән. О, Илшат Бака бар. Илшат Бака юк, ул вообще авылда. Так, киттек. О, Иркә певица. Юк. Иркә скрипка. Юк. Кабак. Үлде ул. Наверное, әйттергән. Юк, чынлап үлде ул. Юк, көлергә ярамый ул минем Бля, дустым. Юк, чыннан Ну да син минем шундый нидә ключе сказал, что көләсең килә. Юк, чыннан мәрхүм булды ул, ул минем якын дустым. Ярар, урыны җәннәттә булсын. Так, киттек, киттек. Кияү, Руслан. Юк, бу вообще. О, крыша матаки. Юк, ул шуткадан нидер дальше. Күңел радиосы бар. Күңел радиосы. Алар юрый, юрый җавап бирмәскә мөмкин. Реклама булмасын өчен, димме? Әйе. Монда китте инде Күңел радиосы алсу. О. Кызык видеолар. Юк, ул нидер сайттыр ул. Уф. Әй. Озакка киттеме? Әй, әйдә, тагын кем? Әйдә берәр җырчыга шалтыратабыз. Менә җырчылар белә. Бармы синдә, мәсәлән, э, телефон номеры кемнеке әле? Зәмирәнеке. Замира? Юк. Все, миндә башка вариант калмады алайса. Так. Марат Галимов бар. Шалтырат. Марат Галимов, давай. Давай, җырчы ич инде бу? Да. Все, әйдә, поехали. Ул әле безнең белән концертка барып кына кайтты бер көнне, Балтачка. Белергә тиеш. Марат Галимовның җырын җырлыйм мин. Яшермә син миннән назларыңны. Яшермә. Марат абзый, сәлам алейкум. Рафис бу Калимуллин. Валейкум ассалам. Яңа номерын танымыйсыңдыр ә син? Минем вообще бер номерым да калмады, братан. Мин как этот, яңа туган бала кебек шалтыраткан кешеләрнең номерын саклап калам. Все, аңлашылды. Без, короче, тапшыруда утырабыз. Шалтыратма дигән тапшыруда. Вот, прямой, не, ну, эфир төшереп утырабыз инде. Вот, хәзер громкий связьдән сиңа шалтыратабыз. Бер сорауга җавап бирә кирәк. Әгәр дөрес җавап бирсәң, миңа ток сукмый. Нәрсә булмый? Әгәр дөрес җавап бирмәсәң, миңа ток суга. Все, мин постараюсь, чтобы тебе ток суксын. Давай. Рәхмәт. Китап радиосы Казанда ничәнче ешлыкта сөйли? Китап радиосы. Син хәзер уже сорау бирәсең или миңа шалтыратасың? Җавап бирергә кирәк уже. Китап радиосы ничә ничә э, нинди ешлыкта Сөйли. сөйли, да. Хәзер әйтәм, брат, хәр, мин просто сөйләшәм, э, нидән нитмим, нәрсә әле ул? Интер Бер минут үтте ич. Маратның теге тормышы безгә бик кызык иде, как раз сөйлә. Ярар, шалтырат та сөйләшеп, сөйләп бетерсен, но без сиңа ток сугабыз инде. Эчем сөйли башлады минем уже. Юк, ул бит инде просто аңламый. А, бер минут, бер минут. Инде сөйләшеп. Ага, Марат. Ага, ник куйдың трубканы? Монда бер минут узды да куйдырттылар. Янымда. Авызыңны пәп иттем. А чё син этот? 98 дә 6, братан. 98 дә 6. Ура! Ток сукмый. А чё бер минут? Такая, там эта штука такая, да? Шундый штука инде. Все, брат. Бомбезная штука. Вакыт бетте, давай. Так, все, ток сугабыз инде, әйме? Җавап дөрес, но ток сугабыз. Сугырга. Замечательный әйбер бу. Киттек алга таба. Дүртенче сорау. Анысын белмим. Син белмисең, әйме? Әйе. Аны бик аз кеше белә. Ә, Әке бәке, кыек сәке. Дәвам итәргә кирәк. Бу теге нәрсә булырга мөмкин инде. Бездә әке бәке шлаган сәке диләр. Юк, бу балалар өчен әйбер. Белмим. Әке бәке, кыек сәке. Шалтыратабыз? Әйе. Давай, киттек. Марат Мухин. На. Миләүшә Афлитунов. Давай. Кем ул? Шалтырат. Ну кем соң ул? Шалтырат син. Язучы. Ага. Ул по-любому беләдер инде. Миләүшә, пожалуйста, зинһар өчен, Аксубай. Актанышлар гына беләдер миңа калса. Миңа калса актанышлар гына беләдер аны. Аксубайларда торган дибер. Минем Алло. Миләүшә, привет. Рәфис бу Калимуллин. А, Рәфис, привет, привет. Привет, ничек хәлләрең? Новый номер, что ли? Бу этот новый номер, да. Сейчас я тебя перезвоню еще, но сорауга җавап бирә кирәк. Пожалуйста, булшы әле мин программада монда прямой эфирга сразу шалтыраттык. Буламы? Ага. Киттек. Дәвам ит әле. Әке бәке, кыек сәке. Минута нету. Выйду. 30 секунд. Как еще раз? Әке-бәке, кыек сәке. Ну, ты, конечно, озадачил. Әке-бәке, кыек 5 секунд бар. Әке-бәке, кыек сәке. Бр. Раз. Блин, Расим, вообще, баш эшләми я на работе. Все, рәхмәт, давай, сән сау бул. Сау бул. Сау бул. Миңа ток сугалар. Давай. Әке-бәке, кыек сәке, Да. майлы бутка эремчек, син калып тор, энем чык. Балаларский. Давай. Әйдә! Больше, больше не будет, наверное. Нормально. Нормально була. Так, киттек. Все, соңгы. Соңгы сорау. Соңгы бирем. Соңгы бирем. Э, бу ни бу дип атала. Бу ни бу? Бу ни бу? Айдар абыйны. Чыпчык. Э, кара, моның чын исемен бик аз кеше белә. Мин сиңа 100% әйтәм. Ләкин син менә бу э, картинка белән ха, бер кызык кешегә шалтыратырга тиешсең. И аның я кызыклы оригиналь җавап булырга тиеш бу кем дигән. Әйме? Әйме? Видеосвязьдәнме? Әйе. Яисә инде дөрес җавабы кирәк булачак. Ике җавапны да кабул итә алабыз. Так, кемгә шалтыратабыз? Кызык кеше кирәк. Ну, Кызык кеше. ну белмим инде монда теге берәр КВНчикка шалтыратырга кирәк. Хәзер. Бармы КВН дип җый әле телефоныңда? Юк, Шарафутдинов. Кем ул Шарафутдинов? Шарфик? О! Юк. Ведущий, алып баручы. Кем? Син видеоны шылтыратасың? Кара күрсәтми теге кемгә шылтыраткан. Вакытың бармы, брат? Сиңа дигән дә бар инде. О, Шарафиев. Рәхмәт яусын. Братым, пожалуйста, помоги миңа тук сугалар. Карале, Как раз давайте тизрәк әйт. Кызык менә җавап кирәк, кызык менә кызык җавап. Короче, менә бу нәрсә бу? Интернетың начар эшли ахрысы, тукта. Бу ниндидер кошның баласы инде бу, братан. Кызык җавап Или кирәк, кызык җавап. Кызык җавап кирәк, в общем, любой кызык җавап. Бума, бу мармеладный суалчан күргән саескан баласы. Все, рәхмәт, брат. Яме. Әнисе, әнисе оясына алып килгән мармеладный суалчан. Рәхмәт. Ярар, Все, давай, нормально. пока. Ни? Бу кызга бер топ суктырып ал әле, пожалуйста. Сөйләштек, хачим итәм. Ну, ярар, нормально. Ну, типа, әнисе мармеладный суалчан алып кайтканда инде бусы Аха, ел. Ага. Шулай булып чыга инде. Шулай булып чыга. Ладно, ладно, әйдә, примем бу җавапны, ладно. Ура! Тук сукмый. Бүтән интектереп тормыйбыз. Ну, шулай да берне бәреп алсак була инде. Ике тапкыр шалтыраткан өчен име? Мин сукмыйсыз дип торам. Минем тапшыру, минем кагыйдәләр. Ни теләп, ни эшләргә тиеш, шуны эшлим. Әйдә. Шуның белән безнең исене интектерүләр бетте. Давай сөйлә. Нәрсә Кайда син? нишләп йөрисең, нәрсә аерыласың? Гадәттәгечә җавап биримме? Давай стандартный җавап бирим Давай. әле. Яңа җырлар язам, концерт сезоны әзерләм, мәҗлесләрдә җөрим. Э, Аллага шөкер, яңа җырлар туып тора, флешка чыгарам, киемнәр тектерәм. Бусы гадәти җавап. Казанда концерт кайчан була? 15 январь, Уникс. Ике билет. Ике Ике билет, ике билет. Билет. Казанда концерт, тагын нәрсә? Уфада концерт, Алла бирсә. Ну, нормально. Ярар. Эшлибез. Тагын, Беттеме тагын шул? сораулар бирим? Белмим, тагын, белмим, берәр яңалыгың бар. Син кызык түгелме әллә? Син кая берәр кая ялтырап барасың быел? Э, Быел бер кая да бара алмадык, шуның өчен минем вообще бер кая да ялтырга барырга яратмыйм, но минем хатын сорый инде, сорый. Шул яңа ел тирәләренә, тирәләренә Алла бирсә, аның отпуск булганда берәр Мама, Экзотик. Мамадыш районына барып, Тавышларыбыз дим. әй, берәр кая тавыш Алла бирсә. Вот шундый Яра хәлләр. булды. Бетте шул гына сорауларым. Шулмы? Ярар. Безгә булган рәхмәт сүзләреңне әйтә аласың. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Чакырып торыгыз, без килербез. Рәхмәт, шундый шәп сезнең белән. Шундый энергетика сездә, шундый студиягез әйбәт. Шәп, э, халык карап торсын, килеп торсын, кызыксынып торсыннар, язсыннар. Э, тагын нәрсә телим? Гаиләләрегез дә әйбәт булсын. Сине кияүгә чыгуыңны телим. Туеңны алып барасым килә. Монда һәрбер килгән кеше минем туйны алып барырга бик теләр иде. Бушка. Юк, мин э, туеңа җырчы булып кына киләсем килә хәзер. Кунак булып кына килерсең әле. Яхшы. Ярар, рәхмәт. Ул көннәрне күрер көннәребез, вакытларыбыз булыр дип өметләнеп торыгыз инде ярар иде. Мин теге бик кияүгә чыгарга теләмим, шуңа күрә. Барыгызга да рәхмәт. Рәхмәт, Рафис, килгәнең өчен. Иҗат чишмәң саекмасын. Диясе генә килә. Пока. Зур рәхмәт. Апа.